Бүгін күнде районда аграрийларның төп көчләре озык әзерләүгә җәлеп ителгән. Район буенча 8406 тонна синаж әзерләнде. Һава торышы эшләрне тулы көченә алып барырга мөмкинлек бирә. Механизаторлар һәр минутның кадерен белеп эшли. Күп еллык үләннең беренче катыннан бүгенгәчә Август агрофирмасында 3800 тонна синаж салынган. Агрофирманың бір өлеш техникасы кукуруза һәм көнбагыш культураларын тукландыруда эшли. Бүгенгәчә әлеге эш 1500 гектар мәйданда башкарылган. Август Мөслимнең бір тракторы печән җыюда, тагын берсе преслау эшендә катнаша. 130 гектар мәйданда күп еллык үлән чабып алынган. Bunlar motor tira, işler var, teknikalar yeterlik. Aşağı bizden kitaplarımız çünkü abid için. Şimdi Ağustos'ta başından başlap işte Sinaj'da başından 8 yıldan başlap. Агрофирманың күп еллык үлән мәйданнары әллә кайдан күзгә ташлана. Печәннәре дә күп. Күп еллык үлән мәйданнарын яңартып торуның файдасы инде бу. Агрофирмасында агрофирма ешканнан бері өстен механизатор болып, кемнер мотор тұра, көміршайлар болсын, синар әзірлейбіз, синарына картошка салабыз. Механизаторларны басуда 2 мәртәбә җылы ош белән тукландыру оештырылган. Агрофирмада комбайн, тракторларның барысы да диярлек чит илнеке, куәтле техникалар. Терлек азык әзерләүнең җитештерү технологик процессларын дөрес итеп карау, терлекчелек продукциясын җитештерүнең сыйфатына һәм күләменә турыдан-туры йогынты ясый. Моны аңлап механизаторларның һәркайсы үзенә йөкләнгән эшне тел-теш тидермәслек итеп башкара. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.